сезгә, хөрмәтле дуслар. Сезне Раббыдагы бәхет нинди ул дигән темага фикерләшергә чакырам. Без кешеләр дөньяда теләгән бәхетне гадәттә менә ниндирәк сүзләр белән тасвирларга була. Исәнлек, иминлек, җан тынычлыгы, сәламәтлек, гаиләңдә сине ихтирам итүче, яратучы тормыш иптәшең, мул тормыш, балаларың, оныкларыңның кайгысын күрми, аларның уңышларына сөенеп, озын-озак картайганчы гомер кичерү. Тагын нәрсә кирәк кешегә диярләр күпләр. Ә бит мондый бәхет ялтыравык пыяла кисәкләрен беркетеп, ком өстенә төзегән матур сарай кебек кенә. Тормышның бозлы бураннары, өермәле давыллары бер генә иссен, шунда ук булар барысы кырылып, җимерелеп төшәчәк. Көтелмәгән бәлә-каза, озакка сузылган шир сырхаулар, балаларың, оныкларың тормышындагы кыенлыклар, җитмәүчелекләр, газаплар, кайгылар, туганнарың белән ызгыш, низакларга керү. Булар бит тормышның айрылгысыз өлешләре. Иртәме соңмы һәркемгә алар белән очрашырга туры киләчәк. Бигрәк тә үлем дигән иң куркыныч нәрсәдән беркем дә качып та, байлыгы аркасында аңа ришвәт түләп тә, үзен дә, иң кадерлеләрен дә коткарып кала алмаячак. Хәтта бер нинди кыенлык күрми, рәхәтлек эчендә, балда майда гына гомер кичереп, асат авыру тиз үлем белән җирдән китеп барсаң да, әгәр гынахларың кичерелеп, Аллаһы белән ул үзе күкләрдән җибәргән изге корбан аша татулашмаган булсаң, булардан сиңа ни файда? Кайгы, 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 мәңгелек кайгы булачак сиңа, дип кисәтә изге язмалар. Безне бар итүче, яратучы Ходаебыз безгә үзебез сайлаган мондый язмышны теләми. Укыгыз аның сүзләрен, үзегез күрерсез. Аның безне ничек яратуын һәм безнең өчен нәрсәләр әзерләп куйганын. Ә бит бик күпләр изге язманы укып уйлану түгел. Бу киңәшләрне дә хәтта колакларына да элмәячәкләр. Бик кызганыч. Чөнки алар үзләре сайлаган юллары һәм ниятләренең ачы җимешләрен татыячаклар. Аларның дуамал кирелеге, ваемсызлыгы, аларның үзләрен һәлакәткә илтәчәк, ди Аллаһының сүзләре. Ә инде Раббыдан курку һәм аны хөрмәт итү юлын сайлаучыларның язмышлары бөтенләй башка. Беренчедән, гынахларыгызның кичерелүен алу ул берни белән дә чагыштырмаслык, нинди зур бәхет икәнен сез күз алдына китерә аласызмы? Дауд пәйгамбәр яза: бәхетледер кеше, әгәр җинаятләре кичерелсә, кылган гынахлары ярлыкау тапса. Бәхетледер, гаеп эшләрен Раббы гафу итсә, күңеле эчкерсез, хәйләсез булса. Гынахларын кичерелү синең җаның бер кайчан да тамукка, мәңгелек газап урынына китмәячәк дигән сүз. Җәһәннәм синең мәңгелек йортың булмаячак. Моннан да зуррак бәхетнең булуы мөмкинме? Хәтта кеше җирдә гомере буе рәхәт күрми, саугып булмый торган яман чирләрдән җәфаланып, яки гарип бала карап, интегеп, кол булып, әсирлектә, кешеләрдән рәнҗетелүләргә, мыскыллануларга дучар булып яшәсә дә, мәңге бетми торган мәңгелек белән чагыштырганда, безнең җирдәге гомер бер күз ачып йомган ара гына. Кешенең җирдәге тормышы исеп киткән җил кебек, күренеп киткән шәүлә, күләгә, су өстеннән күтәрелеп, шундук таралып юкка чыккан пар кебек кенә бит. Әйдәгез изге язмадан укып карыйк. Кем соң ул бәхетле кеше? Рухи яктан фәкыйрьләр бәхетле, чөнки күкләр патшалыгы аларныкы, дип өйрәтә Гайса. Ә ничек аңларга рухи яктан фәкыйрь дигән сүзләрне? Фәкыйрь, мохтаҗ кеше ул. Тәне үлмәсен өчен мохтаҗ фәкыйрь ризык сорап ялварып утырган кебек, рухи яктан фәкыйрь дә
Раббыдан тормыш икмәге һәм тормыш суы сорап ялваручы фәкыйрь ул. Менә шундый рухи фәкыйрьләргә Аллаһы тормыш икмәге һәм тормыш суы биреп, аларны терелтә. Гайсә әйтә: "Мин тормыш икмәге, яныма килүче һич кайчан ачыкмас. Миңа иман итүче һич кайчан сусамас. Мин бирәчәк суны эчкән кеше һич кайчан сусамас. Мин биргән су аңарда мәңгелек тормышка ага торган шишмәгә әвереләчәк." Дауд пәйгамбәр тормышын тулысынча Аллаһыга багышлап, Раббыда бәхет тапкан кеше. Аның беренче мәдхиясе үк шундый сүзләр белән башлана: "Бәхетледер кеше, яманнар үгете белән йөрмәсә, гөнаһлылар юлына басмаса, мыскыллап көлүчеләр арасында утырмаса." Игътибар итегез, кешенең бәхете аның нинди юл сайлауына, нинди кешеләр белән аралашуына бәйле. Мәкаль дә бар бит шундый: "Дусларыңның кем икәнен әйт миңа, мин сиңа кем икәнеңне әйтермен." Яманнар үгете кешене кәкре сукмакларга кертеп, гөнаһ сазлыгына таба сөйри, адаштыра, һәлакәткә илтә. Мыскыллап көлүчеләр сезгә ошыймы? Хәзерге заманда мыскыллап көлү күпләрнең яраткан шөгыленә әйләнде. Телевизорны ачыгыз гына, андагы программаларның күбесе уен көлкеле, мыскыллы мәзәкләр сөйләү белән тулган. Кешеләр күңел ачып, көлә-көлә яшәүне бәхетле яшәү дип саныйлар бит. Бу көлкеләрне тыңлаганда уйлап караганыгыз бармы? Алар бит гадәттә гел кешенең физик яки психик кимчелегеннән, аның ишетеп яки аңлап бетермәвеннән көләләр. Бу акыллылыкмы инде? Исерек кешенең сүзләреннән һәм кыланышларыннан көлү аларның эчүләрен ташлаттырамы? Киресенчә, күпләрне шушы гөнаһларында ныгыта гына. Алар ничек уйлый? Менә эчәбез, ләкин без кешеләргә зыян китермибез бит. Киресенчә, үзебезнең дә күңел күтәренке, башкаларны да көлдереп, аларның күңелләрен күтәрәбез. Шулай булгач, без начарлык эшлибезмени? Юк, подумаешь, кайчакта өстәлгә сугып кычкырабыз. Алдашу, урлашу, зиначылык, комсызлык, зарлану, үртәлү һәм башка шундый гөнаһлардан көлүп, шул программалардан тәм табып, сәгатьләр буе кешеләр күңел ачып утыралар. Гөнаһтан көлегез, рәхәтләнеп, дип өйрәтә иблис кешеләрне. Нәкъ шушы көлкеле программалар аша шайтан кешеләрнең фикерләү рәвешләрен бозганнан боза, аларны Аллаһының әмерләреннән ераккарак сөйрәп, үзенә охшашлырак итә бара. Бу ахмаклар шаркылдап көлә-көлә тамукка киткәннәрендә сизмиләр бит дип, ул алардан усал шатланып көлә. Алла сүзе кешеләрнең яки үзеңнең гөнаһларың өчен көләргә түгел, еларга куша. Гөнаһлылар, кулларыгызны чистартыгыз, икеләнүчеләр, йөрәкләрегезне сафландырыгыз, хәсрәтләнегез, ачыныгыз һәм ыңгырашыгыз. Сезнең көлүегез кайгыга, шатлыгыгыз хәсрәткә әйләнсен. Раббы алдында баш иегез һәм ул сезне югары күтәрер, дип яза Рәсүл Якуб. Дауд мыскыллап көлүчеләрне генә түгел, алар арасында утыручыларны да фаш итә. Син үзең мыскыллап көлүче булмасаң да, алар белән кушылып көлүең сине алар кебек үк гөнаһлы һәм Аллаһы каршында җирәнгеч кеше итә. Синең бозык акылың бу күңел ачуларны бәхетле тормыш дип исәпли. Ләкин Алла сүзе мыскыллап көлүчеләр арасында утырмаучы кеше бәхетле ди. Бәхет ул шулай ук җаның тыныч булу, үзең һәм якыннарың өчен борчылмау, ачы кайгы килсә дә, Раббыда юаныч, таяныч табу. Аллаһы Тәгалә үзе вәгъдә бирә бит. Мине сөйгән затны мин коткарырмын.
Исемемне күңелдә йөрткәне өчен аның яклаучысы булырмын. Кайгылы чагында янында булырмын ди. Сезне кайгы хәсрәт күрсәтми яшәтермен дими Раббы. Дөньяда кайгыларыгыз булыр, ләкин кыю булыгыз, мин дөньяны җиңдем ди Гайса. Әйе, күкләрдән килгән илаһи зат Гайса дөньяны да, гөнаһны да, иблисне дә, үлемне дә җиңгән. Әйтегез, бармы тагын шундый берәр җиңүче? Аңа тиң дөньяда да, җиһанда да бер кем юк. Ә кем Гайса белән берләшә, шул кеше аның җиңүен дә уртаклаша. Бәхет ул бу дөньяда кайгыларсыз, уйнап көлеп кенә яшәү түгел, ә гөнаһларыңның кичерелүен һәм мәңгелек тормыш алганга, Аллаһы биргән язмышыңа чын күңелеңнән рәхмәтле булып, шатлыкта да, кайгы хәсрәтләрдә дә Раббыда таяныч һәм юаныч табып, аңа сыенып яшәү. Раббыдан куркып, аны хөрмәт итеп яшәүче кеше акыл җыеп, зирәклеккә ирешә. Ә зирәк акыл аны казанучылар өчен тереклек агачы, аны саклап тотучылар өчен бәхет ул. Хөрмәтле дуслар, кызыкмагыз дөнья бәхетенә, ул күз ачып йомганчы гына. Раббыдагы мәңгелек һәм чын бәхеткә ирешергә насыйп булсын иде сезгә дә, якыннарыгызга да. Амин.